Бәйгенең тантаналы ачылышында ЮХИДИ инспекторларын, оештыручыларны елдагыча 21 командадан 84 бала сәламләде. Аларның кагыйдәләрне ничек белүе нәкъ менә шундый чараларда ачыклана да инде. Һәр команда 4 кешедән 9-11 яшь аралыгындагы 2 кыз, 2 малайдан тора. Параллель рәвештә балалар юл хәрәкәте кагыйдәләре, беренче медицина ярдәме күрсәтү, велосипедны фигуралы йөртү, тормыш иминлеге нигезләре буенча көч сынашты. Бу конкурска гимназия коллективы, безнең команда ел башыннан ныклы әзерлек белән килә. Укучылар белән дәрестән тыш вакытларда юл юру кагыйдәләрен өйрәтү, беренче ярдәм итү күнекмәләренә өйрәтәбез. Һәм шул ук вакытта велосипедтан төрле каршылыклар аша йөрергә дәгән без бик күп шөгыльләнәбез. Укучыларга юл юру кагыйдәләрен өйрәтү ул мөһим мәсьәлә булып тора, чөнки һәрберебез иртә белән уянуга һәм эшкә барабызмы, укырга барабызмы, без юл йөрү кагыйдәләрен белергә тиеш. Командада беренче елын гына катнашучы балалар да тәҗрибәлеләрдән калышмыйлар. Бәйгегә ныклап әзерләнгәннәр, кагыйдәләрне өйрәнгәннәр. Мин 4-нче А сыйныфында укыйм. Мин бу ярышта беренче тапкыр катнашам. Миңа ошады бу ярыш. Безнең булды медицина, ПДД һәм матур йөрү. 2нче ел катнашам. Беренче елда мин матур йөрүдән беренче урын алган идем. Һәм миңа смарт часы бүләк иттеләр. Мин бу конкурста 2нче ел катнашам. Теге елда мин беренче место алган идем медицинада һәм ДТПда. Бу елда мин надеюсь, что мин тагын беренче место алачакмын. Укучылар өчен иң катлаулысы юл хәрәкәте кагыйдәләре бәйгесе. Иң элек яшь инспекторлар һәрберсе аерым 12 сорауга җавап бирә. Аннары командага бирелгән биремне башкаралар. Без монда 4 кеше килдек. Шәйхелисламова Гөлназ, мин Хөсәйн Ләйсән, Галявин Салават һәм Гөлметдинов Аяз. Безне бу конкурска Галимов Фәнур Аксанович өйрәтте. Bütün правиларны һәм bütün йөрүшләрне өйрәтте. Җиңүчеләр командалар һәм һәр бирем буенча яхшы нәтиҗә күрсәткән укучылар агит бригада чыгышлары арасында ачыкланды. Егетләр аерым, кызлар аерым бүләкләнде. Призларның барысы да яхшы. Велосипед, принтер, рюкзаклар, бейсболка, футболка һәм башка бик күп төрле бүләкләр үз ияләренә тапшырылды. Командалар арасында 3нче урынны Шәмәрдәннең үсеш лицее, 2не Саба гимназиясе яулады. Саба урта мәктәбе командасы быел да 1нче урынны алды. Менә хәзер без балалар белән республика турына әзерләнә башлыйбыз. Без көн саен җыелырга тырышабыз. Бу әзерләнү процессы безнең булачак дәресләрдән соң кички якларда безнең күбрәк практически өлештән оказание первой медицинской помощи, ПДД, юлда йөрү этаплары үтәчәк. Буларга күбрәк игътибар зур бирелә. И теория буенча да без правила дорожного движения тирәнләтеп өйрәнә башлыйбыз. Мин йөрим кружок юлка, юный инспектор движения. Безнең тренировкалар башлана кеглидан восьмерка йөрү, змейка йөрү, перенос предмета һәм туктау. Аннан соң без медицинага күчәбез. Медицинада без примерлар эшләп, без практикага итәбез. Практикадан соң без обыжга керәбез. Һәм безнең кружок бетә. Кружокка килгәч яратам медициналар эшләргә, ПДДларны, анда вариант ответларын итәргә, кегрида сәбиттә йөрергә, перенос предметларын туктау ясарга. Менә бүгенге бәйге авыр булдымы? Ни дигән сораулар тәртибесенә? Нормально булды инде. Әзрәк авырлар да бар иде.
Жәйге каникуллар якынлаша. Укучылар инде сәпит, самокатта йөри. Мәктәпкә илтә торган зур юллардан да хәрәкәт итәләр. Бу чорда кагыйдәләрне төгәл үтәргә, саксызлык чараларын күрә белергә кирәк. Әлеге ярышның шушы вакытта үтүе юл йөрү кагыйдәләрен хәтердә яңартуда булып тора. Юитчылар урамнарда, юлларда һәм мәктәп яны лагерьларында имин йөрү кагыйдәләрен пропагандалауда ЮХИДИ инспекторларының төп ярдәмчеләре. Ел башыннан балалар катнашында юл хәрәкәте тергелмәде. Җәй буенда да җәй башлангыч балалар илтә самокатта, велосипедта игътибарлы булсыннар иде. Көндәлек рейдларга чыгабыз. Электросамокатлар буенча үзегез күргәнчә юлларда алар бик күбәйде. Күп нарушить итәләр. Аларга инде без альтернатив беркетмә төзибез. Яки инде карточка төзибез дигән аларны мәктәпкә җибәрәбез. Күпме андыйлар? Андыйлар көнгә 2-3 булып тора. Бүгенге көндә район мәктәпләрендә яшь юл хәрәкәте инспекторларының 21 отряды эшләп килә. Алар 357 баланы берләштерә. Әзерлекләр инде ел саен инде безнең яхшыра бара. Конкурс булгач инде аның җиңүчеләре дә билгеле булды. Хәзер инде беренче урынны алган Соба урта мәктәбе командасы республика күләмендә май аенда үзебезнең Соба районы данын яклап чыгыш ясаячак. Республика күләмендә район данын яклау җаваплы һәм дулкынландыргыч эш. Бу көннәрдә Соба урта мәктәбе командасы аңа яңа көчләр белән әзерләнә. Төп ышаныч яшь инспекторларда. Без аларга уңышлар телибез.